Татарлар нинди хәлдә? Үзгәреп торган заманнан артта калмас өчен нинди булырга тиешсең, халкым? Бу сораулар миңа тыңгылык бирми. Халкым язмышы бүген кемнең кулында? Киләчәк балалар кулында, балалар мөгаллимнәр мәктәп кулында. Замана мәктәбе ул нинди? Зыялы, белемле, әхлаклы балалар тәрбияли аламы? Кешелекнең киләчәге, ватан язмышы, гаилә бәхете баланың нинди тәрбия һәм белем алуына бәйле. Бүгенге балаларыбыз тагын берничә елдан соң нинди кеше булыр? Ата-бабаларның лаеклы дәвамчысы була алырмы? Күкрәк һавада кешенең хәнҗәре, алмаслары. Киелегез әле монда. Ә сез кем? Без гимназистлар. Без бу елны мәктәбебезнең чыгарылыш сыйныф укучылары. Ә без мәктәпкә укырга кердек. Безнең киләчәге сезнең кулда. Балалар, хөрмәтле кунаклар, әти-әниләр. Менә тагын җәйләр узды һәм сагынып калган 1 сентябрь белем бәйрәме килеп җитте. Укучылар балаларыбызны дәвани буларак уныкларыбызны мәктәпкә алып киләбез һәм мәктәп тормышы белән яшибез. Гимназия тарихында да безнең эзләребез барыбызныкыда калып бара. Аллага шөкер, узган уку елы да күркәм нәтиҗәләр белән тәмамланды. Мәктәпнең төп күрсәткечләренең берсе ул бердәм дәүләт имтиханнары булып тора. Алдагысы чыгарылыш укучылары да безне сынатмады. Әлеге юнәлештә матур күрсәткечләргә ирештеләр. 90 һәм аннан югары балга тапшыручы укучыларыбыз елдан ел арта. Бу елгысы чыгарыш укучыларыбыз да 9 укучы 90 һәм аннан югары балга тапшырды имтиханнарын. 3 укучыбыз 3 фәннән булса, 2 укучыбыз 2 фәннән, 1 фәннән 3 укучыбыз. Шул ук вакытта гуманитар мәктәп булуга карамастан, математика профильдән да безнең күрсәткечләр республикада 5нче позициядә тора. Шулай ук безнең химия, физика фәннән 97 балга бирүчеләр, рус теленнән 98 балга бирүче укучыларыбыз да булды. Ә инде уртача бал 80 һәм аннан югары булган фәннәр безнең инглиз теле, тарих, рус телләреннән. Әлбәттә инде ул гимназия укучыларының һәм инде укытучыларның бердәм хезмәте. Икенче күрсәткеч инде ул безнең олимпиада хәрәкәте. Әлеге юнәлештә дә гимназияның күрсәткечләре югарыдан.
узган уку елында республика күләм барлыгы 56 призлы орын яуланды. Әлеге нәтиҗәләр буенча республика олимпиадалары буенча гимназия беренче урында республикада. Инде Путька Олимпо олимпиадасы буенча тагы да ул беренче позицияны биләп бара. Шулай узган уку елы безнең дистант укулар белән истә калды. Әлеге дистант укулар нинди генә кыйныклар тудырмаса да, без моны берлектә балалар, укытучылар, тәрбиячеләр һәм инде ата-аналар берлектә җиңеп чыктык. Әлеге дистант укулар безгә яңа мөмкинлекләр ачты. Без инде үзебезнең чит регионнарда яшәгән, чит илләрдә яшәгән, белем алган милләттәшләребез белән аралашып, очрашулар оештыра алдык. Ансы белән дә инде ул әлеге дистант укулар безнең мәктәп тарихында үзенең урын алачак. Инде яңа уку елында безне нәрсәләр көтә соң? Гимназияның үсеш программасы булдырылды. Әлеге үсеш программада 3 юнәлеш, төп юнәлеш итеп билгеләнде. Беренчесе инде әлбәттә тәрбия юнәлеше булса, икенчесе инде безнең IT юнәлеш һәм инде инглиз теле юнәлеше. Узган уку елында IT юнәлеше буенча без грантка ия булдык. Цифрлы икътисад өчен кадрлар федераль проекты кысаларында гимназия коллективына 3 миллионлык грант тапшырылды. Әлеге грант кысаларында без инде 2 кабинетны ремонтладык. Шу IT юнәлеше буенча эшчәнлек буенча эшләр өчен әлеге кабинетларыбыз бүгенге көндә әзер. Һәм инде әлеге юнәлеш буенча без инде укучыларыбызга түгәрәкләр оештырачакбыз һәм инде өстәмә белем бирү буенча дәресләр дә куйдык. Икенче юнәлеш инде ул инглиз теле юнәлеше буенча. Инглиз теле юнәлеше буенча ни өчен бу юнәлешне сайладык? Без инде һәрвакыт әйтеп киләбез, гимназияны тәмамлаган укучы 3 телдә камил сөйләшергә белергә тиеш дип. Беренчесе инде әлбәттә татарча, русча булса, инде шулай ук инглизчә дә алар инде камил сөйләшергә тиеш. Шул нисбәттән чыгып, без инде 5-6 сыйныфлар өчен өстәмә дәресләрдә 5 сәгать инглиз телләре куйдык. Инде ел ахырында нәтиҗәсе дә күренми калмас дип ышанып каласы килә. Инде тәрбия юнәлеше буенча без Рыбаков фонды кысаларында 500 меңлек грант тоттык. Һәм инде гимназия социум үзәге исемен алдык. Әлеге исемне аклар өчен без гимназия балалары белән генә түгел, инде район балалары белән дә берлектә эш планлаштырабыз. Бигрәк тә тыгыз эш алып барырга без инде планлаштырабыз. Беренче, икенче мәктәп һәм тылсым мәктәпләре белән. Аның буенча инде безнең программалар булдырылды. Сүземне дәвам итеп, мин инде бүгенге көнне бигрәк тә дулкынланып каршы алган 5-нче сыйныф укучылары, аларның ата-аналарына мөрәҗәгать итәсем килә. Без инде елдан-ел 1-нче сыйныфка кабул иткән кебек 5-нче сыйныфларны кабул итәбез. Һәм инде без аларга зур өметләр баглыйбыз. Менә шу өметләребезне безнең алар аклар, киләчәктә алар милләт зыялылары булып, гимназияның үсеше буенча татар халкын тагы да таныту буенча үзләренең хезмәтләрен куерлар дип ышанабыз. Инде хөрмәтле ата-аналар, 5-нче сыйныф классларының ата-аналары, сезгә инде без ышанычыбызны белдереп, шул вакытта сез дә безгә ышансагыз иде, берлектә бу балаларны тагы да ныклап, бергәләп, матур итеп тәрбияләүне оештырсак иде дип ышанып каласым килә. Инде 11-нче сыйныфларга килгәндә, 11-нче сыйныфлар алар безнең 1-нче сыйныфтан ук шушы гимназия мусагасында, гимназияда укыган балалар. Аларга бүген тагы да ныграк дулкынландыргычтыр дип уйлыйм. Чөнки инде алар соңгы уку елларын башлап җибәрәләр. Сезгә дә 11-нче сыйныфлар бу ел тыгыз булсын, шул вакытта инде продуктивны да булсын дибез. Берлектә матур иттереп, бердәм дәүләт имтиханнарына әзерләнеп, инде әтиәннәрегезнең дә, безнең дә ышанычларны аклап, югары күрсәткечләргә ирешерсез дип ышанып каласым килә. Хөрмәтле ата-аналар, хөрмәтле коллектив, алдагысы уку юлы барыбызга да уңышлы булсын дип. Рәхмәт изге теләкләрегезгә Русия Илдаровна. Котлау өчен сезне районыбыз башлыгы Фаттахов Энгел Навап улына бирәбез. Бу уку елларында сезнең белән берлектә исән-имин булып бергә төгәлләргә язсын. Әлбәттә, гимназияның роле мәгариф системасында районның зур, тоткын роле бик зур, хәтта инде бүген көндә 170 бала гына укыса да,
Ол әйдәп барышы оқу йорты булып тора. Розилә инде әйтеп китте узган елга эш буенча нәтиҗәләрен. Бүген инде республика буенча бу юнәлештә бигрәк тә сәләтле балалар белән милливлекне саклау буенча зур күләмдә эш башланды дисәк тә дөрес була торгандыр. Менә президентның ярдәмчесе барлыкка килде Марат Ватович Ахметов. Именно шушы мәсьәлә буенча шөгыльләнү комиссия барлыкка килде бу юнәлештә. Үзебезнең телебезне саклау, милләтебезне саклау, үзебезнең туган телебездә белем бирү буенча күреп торасыз инде Алабугада шундый беренче мәктәп барлыкка килде. Казанда бүген шундый мәктәп ачалар. Шуңа күрә бик вакытында һәм шул вакытта урынлы бу мәктәп барлыкка килгән дип билгеләп тә үтәсе килә. Чөнки ул мәктәпләр салып куелды, аның эшен ясарга ай бик күп эш кирәк, вакыт та кирәктер. Чөнки аның әле бүген көндә тиешле кадрлар да җитәрлек түгел. Менә бу коллектив бүген иннән исеменә туры килерлек итеп сез бүген көндә эшләп ятасыз. Укытучылар коллективына мөрәҗәгать итеп әйтәм, тәрбиячеләргә мөрәҗәгать итеп әйтәм. Республиканың көнчыгышында бер почмакта матур итеп үзебезнең милләт балаларына төпле ныклы белем, тәрбия беріп ятасыз бүгін көндә. Күз тимәсен. Қара неде матур итеп басып торалар бір формадан. Кызларыбыз, егетләребез 30 бала килгән. Конкурс артканнан арта бара. Бу мәктәптә 5нче класска 30 бала килгән бүгін көндә. Алар бит сайлап алу нәтиҗәсендә барлыкка килгән балалар инде. Ата-аналар тарафыннан да бу гимназия карата ихтирам артканнан арта. Оқу процессы айыра торган процесс түгел. Балалар, укытучылар, тәрбиячеләр, ата-аналар менә анда кемнәр басып тора, бөтенебездә без инде җаваплы балаларыбызның киләчәге өчен, тәртибе өчен, төпле белем өчен. Инде тормыш безнең алда яңа бурычлар арттырганнан арттыра бара. Балаларыбыз безнең шушы тормышка әзер булырга тиеш. Бүген гимназия бар яклап та безнең балаларыбызны шушы яңа тормышка сәләтле итеп, урыннарын табарлык итеп әзерләргә тырыша. Алар турында инде шулай Розилә әйтеп китте үзенең чыгышында. Шуңа күрә хөрмәтле ата-аналар, хөрмәтле балалар, мин тагын бер кабат сезне чын күңелдән шушы бәйрәм белән тәбрик итәм. Тәүфиклы булыгыз, тәртипле булыгыз балалар. Гимназияда укам икәнлеге сезнең шырайыгызга чыккан булган. Сез әллә кайдан аерылып торган тиеш, хөрмәтле балалар. Бүтән кешеләр югары уку йортлары дип тә шул вакытта отличниктә или 100 балда ала алмас. Но сез тәүфиклы балалар, тәрбияле балалар булган тиеш. Бу уку йортына уку бәхете эләккән инде сезгә. Сез шушы уку йортына туры килерлек балалар булып киләчәктә үсәргә тиешсез. Бәйрәм белән сезне тагын бер кабат. Узакламый bir ел тула. Нәкъ шушы август көннәрендә үткән елны мин Актаныш якларына килдем, танышырга килдем. Кандидат буларак ул вакытта шуларга бик зур рәхмәт сезнең минем өчен тавышыгызны бергән өчен. Минем өчен ул bir яктан горурлык булса, икенче яктан бик зур җаваплылык. Шуларга киләсе елларны депутат буларак бергәләп, район белән бергә, Энгелнауч белән бердәмлектә бергә район алдында булган мәсьәләләрне, булган ниндер сорауларны тормышка ашырырга эшләргә насыйп булсын. Һәм дә инде бүген Татарстан Республика Дәүләт Советы исеменнән алган депутатлар исеменнән, шәхсән үземнең исемнән бүгенге якты матур белем бәйрәме белән сезне тәбрик итәм. Менә бүгенге көндә Актаныш районында бүтән кирәкле шартлар булдырылган. Әле яңа гына Әлем авылында реконструкциядан соң детсадны ачып келдек. Бик матур, шундый бәләки балалар мәктәптә дә бар. 70 бала әле? Мәктәптә 100 бала, 100 бала. Балалар бакчасына 75 бала. Менә ул бит инде шатлык, без киләчәк турында сөйлибез. Менә шундый Әлем кебек, башка авылларда, кичә Шуракай авылында булдык. Анда да әзерлек бик зур. Анда да
Bu günlerde bir tane uborka bana Aktanış rayına vakit indi ikmekli buldu. Kileşekte de uşulay bulsun. Tağın da bir mertebe barıqızın da bugünkü bayram bilen balalar isen sağ bulsun. Tırşıp okuğuz, ani etilerinizni bir qaşanda burşumağız. Birge motor, buna şunday motor kökler arasında bunday quyoshli kunlar birge yaşap, uzaq birge bulayıq. Hazır biriga tantanalı ravishda qutlар үшін 2019-2020 o'quv yilining oldingi o'quvchilarini chaqiramiz. Алар укуда да, сәнгатьтә дә, спортта да алдыгылар. Гимназия йолдызлары. Рәхим итегез, 5-6, 7 sınıflar arasında әйдәп барышы o'quvchilarimiz. Шакирова Лена Ильгамовна. Гарифуллина Руфина Рузиловна. Хашимов Азиз Ильназович. Зарипова Алина Ильназовна. Гилаев Айнур Айдарович. 8, 9, 10 һәм 11 sınıflar arasında barыбызга örnek булырдай кызлар, егетләр. Хайбиев Амир Расихович. Хузятова Сумбуля Ильназовна. Усманова Аделия Руслановна. Мухаммеддинова Лияна Айнуровна. Галяутдинова Салима Рустамовна. Галямова Эльвина Радифовна. Валиева Альбина Равильевна. Мансурова Зилия Марсовна. Ибрагимов Раиль Земфирович. Валиева Нафиса Ленисовна. Qadrli balalar, шын көңілдән сезнең шушы уңышларга ирешү белән тәбрик итәм. Әлеге укучылар безнең уку гына алдынгылары түгел, ә инде спортта да, барлык бәйгеләрдә дә җиңү яулаган укучыларыбыз. Һәм инде әлеге нәтиҗәләргә ирешер өчен аларның әти-әниләрендә ярдәмнәре бик зурдан. Әлеге рейтинг нәтиҗәләре буенча без инде 15 укучыны билгеләп үттек. Әлеге укучыларның портретлары безнең беренче этажда мактау тактасында торачак. Һәм инде алар безгә барысы да үрнәк булып торачак. Күпмедер баланы biz 15 баланы помаймы Рәсәйгә буенча җибәрәбез дип, икенче 15 баланы чит илгә җибәрәбез дип. Чит илгә самолетлар шмай бит инде Рәсәйдә җиргә ярамай. Шуңа күрә менә монда 15 дип битләрдә. Һәм бәләкәйләрдән дә 15-не алып, рейтинг буенча кемнәр алдан тора инде. Казанга сыйлы күп буларны. Уку йортлары белән таныштырабыз, аның матур урыннары белән таныштырабыз. Алла бирсә, и самый главный иң әйбәт ресторанга кер башатабыз дип. Шулай бит? Мороженое белән. Ну, истә калырлык булачак Алла бирсә. Шундый программа әзерләйбез без аларга. Көннәр мартта, узакка сузмыйча сентябрь айында аны эшләргә без балалар планлаштырабыз. Әйткәнемчә, бөтен планнар барып чыгалмады. Ну, без моны бары компенсировать итәчәкбез. Ә киләсе елга планнар шулай ук. Кемнәр тагын безнең шушы 15-леккәләгә чит илгә җибәрергә обязательно. Штабалар инглиз телендә үзләре аралашып, үзләрен үзләп санап кайтсыннар иде. Шундый максат. Шуңа күрә котлыйм балалар син барасында. Бик матур ясаганнар аны. Гимназия йолдызы дигән Лена Шакирова җиңүләр аша йолдызларга әтисәнисе каршында өйдә балаларына сакларга буламын. Котлыйм, чын күңелдән балаларсын.
Сәнме гимназия, исәнме? Biz seni sağlanıp bittik. Sentabr ayı җиткәнен түземсезләнеп көттек. Менә бүген син каршы ал, ишекләреңне ачып, без ныклы белем алырбыз дәрт, көчләр тура ташып. Гимназия төп йортыбыз, күңел сиңа тартыла. Бүген бөтен ил баласы мәктәпләргә агыла. Каршы алыр укытучы, каршы алыр классташлар. Көмеш авызлы кыңгырау тәүге дәресне башлар. Каршыбызда олы сынау тора. Турабыз бит юллар шатында. Безнең алда төрле юллар ята, төрле якка юллар чакыра. Без укыган шушы мәктәбебезнең укып чыккан күпме белгечләр. Алар сонна без дә кушылабыз, безне алда көтә күп сынаулар. Бүген исә эстафетаны гимназия кабул итеп ала. Әйдәгез, аларга белем иленә юл күрсәтүче сыйныф җитәкчеләре белән бергә 5нче сыйныф укучыларын бирегә чакырыйк. 5нче А сыйныфына Авзалова Амелия, Ибрагимов Дамир, Валиева Алина, Закирова Камилә, Ильясова Энджи, Имамразиева Эминә, Шакирова Резида, Хамиддинов Надмир, Фахразиев Рияд, Халилова Налинә, Харисова Гүзәл, Харасов Илмар, Шавалиев Эмир, Гафуров Әскәр, сыйныф җитәкчесе Харасова Оксу Раскатовна. 5нче Б сыйныфына Адиатуллина Аделина, Баширов Ильяс, Галимов Данил, Зайтуллин Искәндәр, Камалова Диләрә, Курбанов Каюм, Муратова Адилә, Нургатдин Адель, Рафикова Руфина, Рашитова Илзара, Хафизова Эвелина, Мурзатдинов Нурислам, Насипов Шафкат, Якимова Камилә, Гузятова Камиля. сыйныф җитәкчесе Ганиева Фәйрүзә Филарис кызы. Бүген йөзләр көләч безнең, күңел сөенә. Атлыбыз тәүге адымлар белем иленә. Өлкән дуслар шаярталар, ә без ачуланмыйбыз. Чәчәкләр артыннан диләр, күренми бит буягыз. Горурланып тап төшерми, үз исемне акларга, сүздә түгел, эштә күренеп, улыны хөрмәтләргә. Өйрәтерләр биредә иң матур гадәтләргә. Гимназияга килдек, хәерле сәгатьләрдә.
җирендә шәһәрдәгегә караганда үз-үзеңне үстерү өчен мөмкинлекләр чикле. Шуңа күрә сәләтле балаларны ачыклау, Шакирова Лейла Рафак кызы, тәрбия эшләре буенча директор урынбасары. Закирҗанова Фәрүзә Фәрит кызы, 6-нчы сыйныфның тәрбиячесе. Гилфанова Айзилә Рәдиф кызы, 5-нче сыйныфларның тәрбиячесе. Ганиева Фәрүзә Филарис кызы, инглиз теле укытучысы. Шулай ук гимназиябездә булган үзгәрешләр белән сезне таныштыру өчен директорыбыз Гарипова Рүзилә Илдар кызына бирәбез. Кызлар да әйтеп үттеләр, безнең быелгы гимназия структурасында да яңалыклар бар. Безнең тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Лейла Рафаковна үзебезнең гимназияның чыгарылыш укучысы. Шулай ук безнең яңа директор урынбасары Бирзар Ришатович, ул безнең цифровизация өчен җаваплы завуч булып торачак. Һәм инде монда чыкмаган, шул ук вакытта безнең гимназиядә үзләренең хезмәтен дәвам иткән яңа дирекция составы белән дә таныштырып үтәсем килә. Ландыш Филюсовна, ул безнең методик эшләр буенча директор урынбасары һәм шул ук вакытта инде Олимпиада хәрәкәте эшендә җаваплы директор урынбасары. Бездә математика дәресләрен укытты. Безнең инновацион эшләр буенча директор урынбасары ул гомуми эшләр буенча директор урынбасары ул безнең Гүлүзә апабыз. Гүлүзә Нургаянова. Әлеге состав белән без инде эшебезне башлап җибәрәбез һәм инде гимназиянең данын тагы да таратырга һәм инде аның эштәлеге буенча матур итеп оештырырга дип сезнең каршыгызда да сүз бирәбез. Рәхмәт бик күп. Хәзерге вакытта безгә Казаннан шундый хәбәрләр килеп җитте. Рөстәм Нургалиевич, сезнең ихтирамымны һәм рәхмәтемне белдерәм. Бу уку юлы зур казанышлар алып килсен, яңа иҗади җиңүләргә рухландырсын. Сезгә тынычлык, бәхет һәм иминлек телим. Белем көне котлы булсын, кадерле татарстанлылар. Дикәргә, ул миңа мәңге шиңми торган гөл орлыгын биреп чәчәргә. Алыгыз сез бүген бүләк итеп, чәчәкләрнең шушы бәйләмен. Каршылагыз тагын бик күп еллар, бүгенгедәй хезмәт бәйрәмен. Әйдәгез яраткан укучыларыбызга чәчәк бәйрәмнәре бирәбез. Яшь буын. Беренче уку елы ачык дип игълан ителә. Кадерле кунаклар, укучылар, гимназия кимнен бергә башкарабыз. Yıldız
Never